Кеше сәламәт булсын өчен ул дөрес тукланырга тиеш. Тик ризыкны ничек тәмле һәм файдалы итеп әзерләргә соң? Моның серләрен, әлбәттә, дөньядагы иң тәмле һөнәр вәкилләре пешекчеләр белә. Пешекче ашамлыклардан төрле ризыклар әзерли торган кеше. Балалар бакчасында да, мәктәп белән хастаханәдә дә, завод, фабрикаларда да пешекчеләр эшли. Бу һөнәр вәкилләренең бик күпләре кафе һәм рестораннарда кешеләрне тәмле ризыклар белән сыйлый. Пешекчеләр балаларны һәм олыларны тәмле ашату өчен көн саен бик күп көч түгә. Тәмле пешерү серләре үзенчәлекле рецептлар борынгыдан буыннан буынга күчеп йөргән. Синең дә әниң я әбиеңнең үзләре генә белгән пешерү серләре бардыр әле. Шулай да яхшы пешекче булу өчен гаилә рецептлары һәм ризык әзерләргә ярату гына җитми. Махсус белем алырга да кирәк. Кулинар техникумнарда, югары уку йортларында, остаханәләрдә булачак пешекчеләрне ризык әзерләү өчен дөрес продуктлар сайларга, аларны матур итеп турарга, пешерергә, әзер ризыкны табынга матур итеп чыгарып бирергә өйрәтәләр. Ашагач пешекчегә рәхмәт әйтеп китәргә онытма. Ул синең үзе пешергән ризыкны яратуыңны күреп бик шатланыр. Син беләсеңме? Пешекчеләр дә төрле була. Кондитер тәмле тортлар һәм пирожныйлар, татлы һәм матур десертлар әзерли. Пешекче технолог әзер ризыкның тәмен һәм сыйфатын бәяли. Шеф пешекче үзе пешереп кенә калмый, башкаларны да өйрәтеп, аларның эшләрен бәяләп тора. Пешекче бик җаваплы һөнәр. Ул бик күпне белергә, һәр вакыт укып, эзләнеп торырга тиеш. Тагын аннан эш урынын чиста тоту, пөхтә киенү, кулларын юып тору сорала. Үз эшен ярату, тәмле ризыклар әзерләп, аларны матур итеп табынга чыгара белү, булар барысы да пешекче һөнәрен чып-чын сәнгатькә әйләндерә.